Московский мәдәният үзәгендә яшь композитор Озат Гыймадиевның ижад кичәсе булды. Үзе уйнап, халыкка җырларында тәкъдим итте ул. Озат чыннан да моңлы бала һәм аның ижад җимешләренә барыбыз да куанабыз. Озат Гыймадиев композитор, пианист, аранжировка жазучы. Неоклассика һәм акустик поп жанрларында ижад итә. Ул пианинода уйнаганда әйтерсең бар дөнья туктап кала. Бер ни дә уйлыйсы килми. Син сихри дөньяга эләгәсең. Әлеге концерт ул бик зур мөмкинлек үзеңнең ижадың белән бүлешү генә түгел, үзеңнең фикерләрең турында да әйтү буенча, үзеңнең тормыш тәҗрибәңне сөйләү буенча. Һәм мин моңа бик шат. Концертта инструменталь композициялар яңгырады. Озат Гыймадиев үзе пианинода уйнаса да, кайбер җырларында аңа скрипка һәм гитара да кушылды. Әлеге көйләр кешеләр күңеленә аеруча май булып ятты. Киләчәккә планнар дигәндә, мин үземнең ижадымга бернинди планнар да куймыйм, чөнки минем гомумән бөтен тормышым ул агым белән бара, һәм мин дә әлеге тормышымда шушы агым белән барам. Шуңа күрә мин бер нәрсә дә планлаштырмыйм. Һәр нәрсәнең үз вакыты булырга тиеш дип уйлыйм. Озат татар халык җырларын, үзенең әсәрләрен дә бик яратып башкара. Татарстанның популяр җырчылары Эльмира Калимуллина, Зарина Вилданова, Әдилә Әхмәтова белән Озат Гыймадиев дуэтлар башкарды. Әлеге чыгышлар тыңлаучылар өчен күңелле сюрприз булды. Монда сүзләр артыктыр. Әйдәгез кабат Озатның көйләрен, җырларын тыңлыйк.